Жей бақшашылар үшін кейренке шул вақытта көңілі мәшәқәтләр бірінші оңышны жей вақыты. Жей ортасында бақшашыларға нәрселерге ихтибар етерге, үсімліклеріні қырқышлардан, кеміршілерден нешік сақларға. Татарстан радиосының иртәнге турдан туры эфирі шушы һәм бақшашыларыны қызықсындырған башқа мәсәләргә бағышланды. Россельхозцентр үзәгенең Татарстандағы филиалы лабораториясы җитәкчесе Айгөл Габдрахманова барысы турында да тәфсилләп сөйләде. Радио тыңлаучыларының күп санлы сорауларына җавап бирде. Безнең кайбер сорауларга да ачыклык кертте. Айгөл ханым, хәерле иртә. Хәерле иртә, исәнмесез? Сыңарып килгән яз үсемлекләрнең гомуми торышына нинди йогынты ясады? Быелгы яз дип әйтгәндә 2 атналап соңга калды. Һәм инде әлбәттә җәйдә шулай сыңарып килгән кебек име. Менә бу очракта әлбәттә кемнәр инде бәрәңгене алданрак утыртты, алар тишелешне озаграк көттеләр һәм менә бу температураның түбән булуы әлбәттә инде шул ук үсемлекләрнең дә, шул ук кырткышларның да үсешен тоткарлады. Мәсәлән, кырткышларга килгәндә бу инде түбән температура булуы бәлки күпмедер күләмдә халык өчен отышлы да булгандыр. Ни өчен дигәндә, тагын ассызыклап үтәсе килә. Менә бу кырткышларның үсешен безнең нык тоткарлады һәм быел инде без бакчаларда әлегә нык зыян китерә торган теге кырткышлардан бары тик гөблә, ягъни русчалатып әйткәндә инде тиляныгына атап китә алабыз. Быел кайсы төр бөҗәкләр күбрәк, аларга каршы ничек көрәшергә? Бүгенге көндә инде шул ук гөбләгә каршы көрәшне алып барырга кирәк. Һәм менә хәзер инде безнең бәрәңгедә Колорадо кыңгызы барлыкка киләчәк. Кемнәрдә инде бәрәңгене иртәрәк утырттылар, әлбәттә алар инде бүгенге көндә бар. Йомырка фазасында гына түгел, хәзер инде без аларның личинкаларында күрәбез. Беренче, икенче возрастта дибез инде без теге кичкенә яшь личинкаларны күрергә мөмкинбез. Һәм инде әлбәттә хәзер барлыкка киләчәк безнең кәбестәләргә зыян китерә торган кырткышларны, ул да булса инде безнең күбәләкләр, күбәләк инде ул йомырка салып аннан гусеницалар барлыкка килә һәм менә шушы листогрызучий дибез, ягъни яфракларны кимереп зыян сала торган шума тәнле гусеницалар хәзер барлыкка киләчәк. Менә шуларга каршы көрәш алып барырга, әзер торырга һәм эшне башкарырга кирәк булачак. Орлыкларны, үсентеләрне, препаратларны кайлардан сатып алырга киңәш итәсез? Менә бу препаратларны киңәш итәр идек, бары тик менә шушы бакчачылар өчен махсуслаштырылган кибетләрдән бар безнең шулай ук зур сәүдә үзәкләре. Менә бу сәүдә үзәкләрендә шулай ук бакчачылар өчен эшләнелгән бүлекләр бар. Бары тик менә шушындый кибетләрдән генә, кибет киштәләреннән генә алырга киңәш итәбез. Ни өчен дигәндә, беренчедән, бу кибетләрдә бары тик без әйтәбез инде регистрация үткән, ягъни нәрсә дигән сүз ул регистрация үтү, ягъни галимнәр тарафыннан тикшерелгән, сыналган препаратлар һәм бу инде бер генә ел дәвамында бармый, берничә ел дәвамында сынала бу препаратлар. Шундый препаратлар гына сатыла. Икенчедән инде әлбәттә бу менә бу препаратлар яхшы тәэсир итә торган һәм инде базарда берничә ел дәвамында инде үзләрен яхшы яктан гына күрсәткән препаратлар сатыла. Сезнең лабораториядә нинди тәҗрибә сынаулар уздырыла? Дөрес, безнең бит инде Россия ул хуҗалыгы үзәге, ул әле теге район күләмендә, республика күләмендә үсемлекләрне саклау һәм менә нинди кырткышлар барлыкка килгән басуларда ничек эшләргә нинди препаратлар белән име, алар белән генә түгел, мәсәлән, кемнең дә булса, нинди дә булса бакчаларында проблема барлыкка килгән икән. Ягъни мәсәлән, кемнәрдер быел менә шундый мөрәҗәгать итүчеләр булды, бәрәңгенең яфрагы кискен генә теге күдрәләнде диләр һәм ул ашып карыйсын, кырткышы юк, күз былай карашка авыртуга да ошамаган. Менә нинди
ничек зыян килә икән дигән очракта теге ягъни инде соргайды. Менә шундый сораулар белән киңәш итәләр. Әлбәттә безнең лаборатория бүгенге көндә эшләп килә һәм менә монда безнең белгечләр менә шушы үсентеләргә нинди микро-макроэлементлар җитмәвен билгели алалар. Һәм инде менә шушындый киңәшләр, шушы авыртумы бу, ягъни вирусмы бу, менә шуларны билгеләп, аларны әлбәттә инде халыкка киңәш итә алалар. Айгөл ханым, әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Сез Россельхозцентр үзәгенең Татарстандагы филиалы лабораториясе җитәкчесе Айгөл Габдрахманова белән әңгәмә карадыгыз.